Исәмісіз, сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз, студияда мен Лейсан Ханова эшлим. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Зур шилне элеватор тауы яңа шәһәр ял көннәрендә бирдә яшәүчеләргә янгыннар белән көрәшергә туры килде. Сабыйларга күкрәк сөте кирәк, ник аналар шуны аңламый. Перинаталь үзәктә булачак әниләр белән очрашулар үткәрә башладылар. Картларда йөрер өчен башка шәһәрләргә барасы түгел, төзекләндерүдән соң Чаллы картодромы ачылды. Зур тизлек трамплиннар, адреналин, пилот хисләрен үзләре кичерде. КамАЗ-мастер журналистлар өчен пресс-тур үткәрде. Зур шилне элеватор тауы бакчачылык ширкәте һәм яңа шәһәр. Россия көнен бәйрәм итәр урынга коткаручыларга да, шәһәрдәшләрнең үзләренә дә янгын сүндерергә туры килде. Бәхеткә берәү дә зыян күрмәде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре чаллыларны янәдән бер кат электр приборларын кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Шулай ук җәйге яллар вакытында балаларны ялгыз калдырмаска кирәклеген дә искәртә. Черемушка бакчачылык ширкәтендә булган янгынны күрсәткән видеоязманы бүген безнең редакциягә алып килделәр. Шаһитлар әйтүенчә, кирпичтән төзелгән бер катлы корылма тулысы белән янып беткән. Бәхеткә кешеләр зыян күрмәгән. Хәзер ут чыгуның сәбәпләре ачыклана. Тагын бер янгын 5 катлы 941 йортында булган. Коткару хезмәтен күршеләре чакырткан. Хозяев дома не было. Хуҗалар өйдә юк иде, шуңа күрә махсус баскыч кулланырга мәҗбүр булдык. Тәрәзәне ватып утны сүндердек. 4 бүлмәле фатирның йокы бүлмәсендә матрас яна иде. Кичә көндез янгын сүндерүчеләрне зур шилнәгә дә чакырталар. Хәбәр бирүче юбилейный урамында мунча януын хәбәр итә. Беренче машиналар 8 минуттан килеп җитә. Мунча мәйданы кичкенә булмый. Шуңа күрә янгын күрше корылмаларга да куркыныч тудыра. Янгын сүндерүгә 15-нче отрядның 4 машинасы җәлеп ителде. Янгын күрше корылмага күчми калды. Саклап калынган милек 2 миллион сумга исәпләнә. Янгынның якынча сәбәпләре мич җиһазын монтажлаганда ялгышлыклар киткән. Элеватор тауында да ут чыкты. Спартаковская урамындагы төзелеп бетмәгән йорт бинасының эчке өлеше һәм түбәсе яна. Йорт хуҗасы өйдә булмый. Янгын сүндерүчеләр фаразлавынча йортка ут төрткәннәр. Чөнки башка сәбәпләр күренми. Йортка газ да кермәгән, электр да тоташтырылмаган, ә ишекләр һәм тәрәзәләр ябык булган. Илсия Валиуллина, Елена Камалова, яңалыклар. Соңгы вакытта әниләр сабыйларына күкрәк сөте имезергә теләми. Табиблар шулай ди. Сәбәпләре төрле, кемдер фигурасын саклый, берәүләрдә бу уңайсызлык тудыра. Әмма ана сөтенең порошоклардан күпкә файдалы икәнлеге күп тапкыр расланган инде. Проблеманы хәл итү белән Кама балалар медицина үзәге шөгыльләнәчәк. Бүгеннән перинаталь үзәктә булачак әниләр белән очрашулар оештыра башладылар. Күкрәк сөтенең файдасы турында һәркем белә шикелле, тик теләк кенә аз баланы күкрәк сөте белән имезер өчен тырышлык та кирәк ди табиблар. Дөрес имезмәгән очракта күкрәкләр авыртырга, баланың авырлыгы артмаска мөмкин. Иногда мамы тоже звонят, говорят, а вот там так написано. То есть очень много дезинформации, то есть очень много устаревшей, во-первых, информации там, с советских времен. Само вот, допустим, сцеживание, да, при боли в груди, оно безболезненно, если его правильно делать. Если там мама приходит домой, там приходят родственники, опять-таки говорят, давай я тебе сейчас помогу расцедить, и то есть там это очень, конечно, страшные потом последствия, то есть там грудь на 2 размера больше. Чаллыда күкрәк сөтен имезү буенча 2 консультант эшли, алар психологик ярдәм дә күрсәтә. Психологлар белән аралашканнан соң әниләр баланы имезүнең мөһимлеген яхшырак аңлый. Я могла идти с ребенком на прогулку на 6-8 часов и не заморачиваться, что мне нужно где-то смесь погреть или еще что. У меня всегда еда была с собой. Ночью, опять же, я могла покормить ребенка, не задумываясь о том, что мне нужно что-то греть. Я знаю, что ребенку оно просто жизненно необходимо, потому что там все питательные вещества, которые нужны на раннем этапе, есть. Ничего не нужно добавлять, никаких витаминов, никаких минералов, все природа уже заложила в нас. Мондый очрашуларны айына берничә тапкыр уздырырга телиләр. Белгечләр ана сөтендә 1000 файдалы элемент барлыгын ачыклаган. Сөт порошокларында бу сан нибары 40 кына. Моннан тыш күкрәк сөте имеп үскән бала аллергия, эчәк авыруларына азрак бирешә. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Узган шимбе көні Татарстан президенті Рустам Минниханов Чаллыға келді. Іш сәфәрі қысаларында ол Куба министрлар советі рейсі орынбасары Рикардо Кабрисас белән очрашты. Куба делегациясы автошәһәрдә бір көнлек рәсми визит белән иде. Сәфәрнең төп максаты Россиядагы иң ире машина төзелеше предприятиеләренең берсе КАМАЗ эшчәнлеге белән танышу. Президентның кубалылар белән очрашуы IT-паркта дәвам итте. 35 еллык уңышлы хезмәт, буш җирдән башланган, зур тырышлык куеп төзелгән, бүгенге көндә Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә танылган предприятие Сергей Титов исемендәге катыргы кагаз комбинаты 35 еллык юбилеен билгеләп үтте. Бәйрәм комбинатының үз базасында оештырылды. Анда чит илдән партнерлар, Россиянең төрле шәһәр районнарыннан күп санлы кунаклар катнашты. Коллективны бәйрәм белән котларга Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килгән иде. Предприятие ел сайын бумажник ял һәм сәламәтләндерү базасында комбинат көнен билгеле. Тик быелгысы аеруча истәлекле. Моннан 35 ел элек Сергей Титов җитәкчелегендә буш кырда төзелгән һәм бүген инде Россия күләмендә танылу алган предприятие казанышларына нәтиҗә ясый. И мы с вами сегодня продолжаем ту задачу, которую поставили наши первые руководители. И мы добиваемся очень много. Нам есть чем гордиться. Гордиться тем, что мы народное предприятие. Гордиться тем, что мы делаем высококлассную продукцию. Гордиться тем, что у нас свой менталитет кабаковский. Бәйрәмдә ветераннар, чит илдән һәм Россиядән партнерлар, коллективны республика җитәкчелеге исеменнән Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тәбрикләде. Ул халык предприятиесендә социаль программалар яхшы эшләвен билгеләп үтте. Продукция ясап чыгару күләме арта, предприятие яңарышка йөз тотып эшли диде. Бүгенге көндә конкурентлык бу картон кыягаз фабрикаларында, комбинатларында Россиядә зур, ләкин Чаллы комбинаты күп мәсьәләдә алдынгы. 60% прибыльдән, керемнәреннән алар ибәрәләр яңартуга, яңа оборудование, яңа технологияга, нигә дип артка калмаска, алдынгы көне тагын да шулай уңышлы булсын өчен. Менә мин уйлыйм, мондый предприятиелар күп безнең предприятиеләргә үрнәк булып кала. Комбинатта бүген заманында илнең төрле почмакларыннан җыелган белгечләр хезмәт куя. Гаилә династиялары барлыкка килгән. Алар бүген бирдәшләре белән ихлас горурлана. Верили всегда в Сергея Павловича Титова. Самые трудные минуты. Никто из нас не ушел с комбината, со стариков, так сказать. Все верили в него. И мы достигли этих результатов. Юбилей зур сабан туе төсен алды. Бирдә милли көрәштә, капчык сугыш кебек уеннарда оештырылды. Коллективның чираттагы мәртәбә комбинат рухы берләштерде. Картларда йөрер өчен башка шәһәрләргә барасы түгел. Төзекләндерүдән соң Чаллы картодромы ачылды. Зур тизлек, трамплиннар, адреналин, пилот хисләрен үзләре кичерде. КАМАЗ-мастер журналистлар өчен пресс-тур үткәрде. Сез яңалыклар тапшырын карыйсыз, без дәвам итәбез. Иртәгә Рамазан айының 10-нчы көне сәхәр ашау төнге 12 сәгать 45 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 17 минутта. Бүген ифтар вакытында исегезгә төшерәбез. Ул 20 сәгать 16 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Чаллыда бөек рус шагыйре Александр Сергеевич Пушкинның шигырьләре яңгырады. Җиңү паркында бүген Айда Пушкин дип исемләнгән иҗади фестиваль узды. Бирдә балалар бакчаларына йөрүче нәниләр, мәктәп укучылары әкиятләр, шигырьләр сөйләде. Лукоморье дуб зеленый, золотая цепь над убитом, днем и ночью кот ученый, все ходит по цепи кругом. Фестивальдә шулай ук кул эшләре, рәсемнәр күргәзмәсе дә тәкъдим ителде. Иҗат бәйгесендә нәниләрдән тыш өлкәннәр дә катнашты. Кичә ахырында чыгыш ясаучыларга истәлекле бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырдылар. Төзекләндерүдән соң ниһаять Чаллыда картодром ачылды һәм картингка старт бирелде. Узган шимбә көнне әлеге спорт бәйрәмендә бөтен республикадан килгән 100-гә якын спортчы катнашты. Бирдә картинг буенча республика ачык чемпионаты узды. Исегезгә төшерәм, шәһәр картодромы төзелүгә 30 елдан артык. Хәзер аңа яңа сулыш эшләделәр. Киләчәктә бу мәйданда уку сыйныфлары өчен бина төзергә ниятлиләр. Шулай ук 15 июньнән монда картинг прокаты да эшли башларга тиеш. Мне нравится то, что там гонки, соревнуешься.
учишься там быстро очень. Бу балаларны өйрәтү, менә алар моннан стартовать итәләр. 20 бала беренче бурылышка керәләр. Аларның ярты мизгел вакыт. Кая таба бурылырга, моны бәрмәскә, мине бәрмәсеннәр дип, шул һөнәрләр канга кирип калыр өчен бу яшьтән аларны өйрәтәләр. Шуңа безгә монда булышалар. Беренчедән безнең республикадан правительство бик зур ярдәм бирә. Бездән икенче урында инде картингны безнең теге үз канаты астында һаман гаи тота. КамАЗ-мастер Ефәк юлы раллиын әзірләнә. Бу хакта команда бүтін Россиядан җыелган журналистларга үз полигонында сөйләде. Чираттагы мәртәбә масса күләм мәгълүмат чаралары өчен пресс-тур оештырылды. Туйрак алдагы сюжетыбызда карагыз. Нибары елга 2 тапкыр данлыклы КамАЗ-мастер журналистлар өчен ишекләрен киереп ача. Бирдә тәүлек әйләнәсе җанатарларга күренмәгән эш кайный. Хәтта узышлар да күп тапкыр сыналган йөк машиналарын да шүребенә кадәр сүтеп җыялар. Бу эш белән барысы да шөгыльләнә. Механиклардан алып пилотларга кадәр. Менә бу машинаны Эдуард Николаев тынак кына киләчәк автомобиле дип атый. Буквально недавно он еще ездил. Әле бу машина күптән түгел генә йөри иде. Хәзер без аны сүттек, үзгәрешләр кертергә телибез. Бу машина тагын да тизрәк һәм яхшырак йөрсен өчен кирәк. Ә инде җыелган машиналар команданың Тарловкадагы полигонында сынау үтә. Бирдә журналистларны да сюрприз көтә иде. Алар данлыклы машиналарда пилотлар белән бергә йөрү бәхетенә иреште. Хезмәттәшем Константин Величко пилот Антон Шибалов экипажында иде. Сәгатенә 150 км/га кадәр тизлек, трамплиннар. Журналистлар өчен бу экстремал аттракцион булса, пилотлар өчен көндәлек эш. Для вас действительно, кто люди первый раз, это какое-то своего рода испытание, конечно, попробовать что-то новое. Посмотреть это изнутри. Безнең машиналарга беренче тапкыр утырган кеше өчен бу үзенә күрә бер сынау. Әмма безнең өчен бу көндәлек күнекмәләр һәм техниканың чираттагы мәртәбә сынау. Команданың никадәр авыр һәм катлаулы эш башкарганын үзең кабин эчендә булганнан соң тагын да ныграк аңлыйсың. Экипажларның осталыгын чираттагы мәртәбә җанатарлар 8 июльдә күрә алачак. Бу көнне Кызыл мәйданда Ефәк юлы ралли старт ала. Ралли Чаллы ашада узачак. Бүгінгі менә шулар шәһәр яңалыклары белән сез ТВ-чылнынлыктары сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Ә мин бүгенгә сезнең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз.